Исәнмесез? Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Азнакай районы тәүге улавын узатты. Узган елларда Әлмәтебез юмор һәм тәмле ризык башкаласына әверелде. Калабыз экстремаль спорт төрләре һәм урам сәнгате вәкилләрен җыйды. Шимбә 6 августта Новотроицкая авылының Луговай урамы буенча йортта янгын чыккан. Нәтиҗәдә анда 62 яшьлек ир-ат үлә. Янгынның сәбәбе ачыклана. Икмәк ил күрке диләр. Азнакай районы Ютазы элеваторына 2022 елның тәүге улавын узатты. Әлеге тантаналы чарада район һәм авыл хуҗалыгы җитәкчеләре, ветеран игенчеләр катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Авыл хезмәтчәннәрен данлап, икмәкне олылап, шәһәрнең Татарстан мәйданында зур бәйрәм чарасы оештырылды. Алтын улауны узатырга җыйналган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, игенчеләргә рәхмәтен белдерде. Бүген Азнакай районында олы зур бәйрәм. Менә беренче икмәкне үзебезнең халкыбыз белән, үзебезнең ветераннарыбыз белән без инде хөкүмәткә тапшырабыз. Беренче улавын шушы бергәләп үзебезнең авыл хуҗалыгында эшләүче җитәкчеләребез белән, фермерларыбыз белән, авыл халкы белән быел инде бик яхшы мул уңыш үстерелде. Бүгенге көндә район буенча 2000 гектардан артык мәйданда икмәк җыеп алынган. Уртача уңыш гектардан 52 центнер чыга. Район кырларында 100дән артык комбайн иртә таңнан караңгыга кадәр эшли. Җитәкчеләр район бөтен кеше бердәм булып эшләгәндә инде без инде ышанабыз, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән тиз арада югалтырылышып җыеп алырбыз дип. Бәйрәм чарасы һәр елдагыча зур оешканлык белән узды. Тәүге олауны озатучы шоферларга бүләкләр тапшырылды. Чарада катнашучы һәр кемгә хуш исле икмәк таратылды. Ипенең әйбәтлеген күрсәм, шул хәтле әйбәт, ашап туйгысыз менә. Менә шул хәтле әйбәт. Рәхмәт яусын башлыкларыбызга. Менә авыл хуҗалыгы эшчәннәренә бөтенесенә дә рәхмәт яусын менә. Бүген Азнакайдан 110 тонна ашлык узаттылар. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз фестивале дәвам итә. Атна сайын җомгадан якшәмбегә кадәр калабызда китап клубы уза. Бу атнада фестиваль юморга һәм тәмле ашларга багышланган иде. Шәһәргә үзләренең чыгышлары белән атаклы мәзәкчеләр килде. Алар белән Алия Бәйрәмалова аралашты. Шәһәр пляжы төрле ил һәм милләт кухняларын тотып карау урынына әверелде. Иртәнге сәгать 10-нан ук шәһәр халкы һәм кунаклары азык фестиваленә җыелды. Биредә пешекчеләр алар өчен тәм-том гына түгел, төрле тамаша да әзерләгәннәр. Фестивальдә танылган ресторан пешекчеләреннән тәмле ризыклар тәкъдим ителде. Тема ирекле, кемдер милли кухняга өстенлек бирсә, икенчеләре гадәти булмаган тәм-томнар белән шаккаттырырга ашыга. Һәр теләгән кеше Мәскәү кунакларынан Наполеон шоу программасы белән гриллинг дөньясына чумалды. Вы знаете, барбекю – это прежде всего душа. Барбекю – это когда вы собираетесь с друзьями, когда вы сидите вокруг вот таких чудес. Учакта пешкән ризык ул иң башта дуслар белән җыелу, тәмле ит яки балык һәм яшел чәй исе. Алар белән үз кичерешләрегезне, җиңүләрегезне уртаклашу. Желаниями, своими победами, ну и в целом всем сокровенным, что у вас есть. Сейчас прямо будем мариноваться. Хәзер без ит пешерәбез, мастер-класс бирәчәкбез. Тәмле ризыкларыбызны татып карарга сораулар бирергә мөмкин булачак. Барбекю турында без барысын да беләбез. Выбрать гриль. В общем, про барбекю мы знаем все. Вообще в барбекю мало прям таких точных рецептов по граммам, потому что делаем огромные куски и все-таки предпочтение у каждого свое. Фестивальдә 20дән артык азык пешерү ноктасы бар иде. Ярчаллы, Казан, Мәскәү кунаклары һәм җирле пешекчеләр төрле аш-су тәкъдим иттеләр. Без бүген Чаллыдан килдек. Ресторан Сетин А групп. Без пешерәбез бүген балык, тавык һәм дуңгыз кунакларга. Оештыручылар җылы атмосфера булдырырга теләүләре белән уртаклаша. Моның өчен ашау вакытында уңайлы булсын өчен чатырлар төзелде. Тәмле ашаганнан соң кунаклар юмористик кичәгә кушыла алды. Казанның интерактив юмористик сытый командасы тамашачылар белән импровизация уйнадылар. Әлмәт халкы бик җылы кабул итә. Бик каты көләләр, алкышлар бүләк итәләр. Бу инде безнең 3нче или 4нче тапкыр монда килебез. Бик шат монда булырга.
Юмор кичәсе Әлмәт иҗтимагый үзәгендә дә узды. Анда миниатюра осталары Михаил Кукота һәм Игорь Чехов, стендап-юморист Стас Старовойтов чыгыш ясады. Наш стиль уникальный, он лучше. У нас нет таких людей, кто так выступает в таком жанре в России. Мы единственные. Кичә дискотека белән тамамланды. Берничә сәгать буена диджейлар халыкны төрле музыка белән биетеп торды. Алар арасында яшь комик һәм диджей Рөстәм Рептилоид та бар иде. Оля Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз фестивале кысаларында юмор кичәсе якшәмбе кичтә дәвам итте. Әлмәттә Татнефть кубогына КВН фестивале узды. Үзәк лига командалары кубок һәм акчалата бүләкләр өчен көч сынашты. Что? Вообще-то татарская жена, это же так хорошо. Я буду готовить ему ишпышмак, губадию, самсу. Хватит кормить Кавказ! Беренче булып чыгыш ясау һәрвакыт авыр. Шуңа күрә уенның узган лига җиңүчеләре Әлмәтнең Каракүз командасы ачты. Алар бүген кунаклар сыйфатында чыгыш ясады һәм төп приз өчен көрәшмәде. Шуткалар кирде, халыкка шады главное. Без үзебез дә кайфануть иттек. Менә мин даже елгага кирип чыктым. Победит дружба, наверное, КВНовская. Победит лучший или дружба? Татарстан Республикасының һәм Идел буе үзәк лигасының 7 командасы Әлмәт пляжының ачык сәхнәсендә шаярды. Арасында Самара өлкәсеннән Уголок чудес командасы да бар. Нам очень нравится. И публика замечательная. Безгә бик ошый, тамашачылар да искиткеч. Шул кадәр кеше килер дип көтмәгән идек. Алар барысы да хуплыйлар. Без КВН залы булмас дип уйлаган идек. Оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Бу бик шәп. Мондый чаралар хәтта бездә Самарада да юк. Ну, такого у нас даже в Самаре нет. Уенда Казан, Стәрлетамак, Сыктывкар командалары да катнашты. Һәр команданың чыгышы үзенчә кызыклы булды. Аларның барысына да уртача 5 минут бирелде. Как ведет себя шторка в душе? Фестиваль озагында кичәнең кунаклары Союз КВН командасы чыгыш ясады. Алар бүген фестивальнең хөкемдарлары да булды. Хорошо, но я без объявления не пою. Продам гараж, пой давай. Әгәр гадәти КВН уеннарында барысы да бәяне команда чыгышыннан соң ук күрергә күнеккән булса, биредә алдынгыларны уеннардан соң гомуми фикер алышу белән билгеләделәр. Җиңүне Казаннан сборная съемный квартира командасы яулады. Әлмәткә беренче көн килдек һәм безнең репетициягә да вакыт юк. Без көн саен гүләйтәбез. Эмоция менә мондай. Бүтән эмоция юк. Оля Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. КВН, әйбәт, менә дигән шәп. Точно. Ял көннәрендә индустриаль сквер кабат экстремаль спорт төрләрен яратучыларны җыйды. Әлмәттә урам мәдәнияте фестивале узды. Бу чара экстремаль спорт төрләре, заманча иҗат һәм урам сәнгате вәкилләрен бер мәйданда берләштерде. Фестиваль командасы һәр әлмәтлеләр өчен ачык мастер-класслар әзерләгән иде. Хореограф Марат Хазиханов урам һәм заманча бию куючы. Ул күп кенә биючеләр кебек үк биергә үзлегеннән өйрәнгән. Менә инде 20 елдан артык бу өлкәдә. У нас сегодня два направления. Это брейкданс батлы 1 на 1 и направление, которое называется All Styles. Безнең бүген 2 юнәлеш брейкданс һәм All Styles. Бу юнәлештә барлык стильләр дә җыелган. Хип-хоп, хаус, вокинг бии белсәң, син катнаша аласың. Бу категориядә без һәр стильне бәялибез. Кемнең бию дәрәҗәсе яхшырак, шул җиңә. Уровень, так скажем, танцевания, тот обычно и побеждает. BMX буенча 5 тапкыр Россия чемпионы, Токиода узган Олимпия уеннарында катнашучы Ирек Ризаев, BMX буенча мастер-класслар хуҗасы. Ирекнең Әлмәткә инде берничә тапкыр килгәне бар. Экстрим паркта ул беренче тапкыр. У вас, ребята, самые заинтересованные. Во-первых, было больше всего народу на матче. Сезнең кешеләр кызыксынучанрак. Беренчедән биредә кеше күбрәк, икенчедән барысы да игътибар белән тыңладылар һәм мин аларны сораган бөтен нәрсәне эшләделәр. Кызыксынган балаларга мастер-класс үткәрү күңеллерәк. Мин бер трюк күрсәттем һәм аны барысы да эшләргә өйрәнде. Мы изучали один легенький трюк, все его научились. Муниципаль сайлап алу нәтиҗәләре буенча ярышларда җиңүчеләр һәм призерлар финал этабына чыгачак. Алар август ахырында Казанда урам мәдәнияте фестиваленә чакырылачак.
Тур кысаларында ярышлар призерлары Урам Экстрим паркыннан һәм проект партнерлары Тиз туклану рестораны һәм Урам Экстрим кибетеннән бүләкләр алдылар. Глеб Чаллыдан килгән. Ул барлык шәһәрләрнең батылларында катнашкан, әмма җиңүне Түбән Камада һәм Әлмәттә генә яулый ала. Ну классно, как бы выбил страйк 2 из 3, хотелось бы 3 из 3. Так все круто. Кечкенә Әлмәтле Данис Җиһангиров 2 ел гына шөгыльләнсә дә, бию буенча батылларны калдырмый. Бүген ул 2нче урынны яулады. Я очень рад, что выиграл. Очень радостно, что они начали проводиться в Альметьевске. Әлмәттә монда зур күләмле фестивальләрнең башлануына бик шатбыз. Бу яшьләрне үстерә. Алар һәрвакыт мәшгуль, алар әзерләнәләр, тренировкаларга йөриләр. Бу бик шәп. Тренируются, настраиваются, это очень классно. Оля Байрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.